Әлхәмдүлилләһ, Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин вә салату вә сәламу аля расулина вә нәбиина Мухәммәдин вә аля алихи вә сахбихи әҗмәгыйн вә аля мән тәбиәһум би ихсанин иля яумиддин вә әшһәдү ән ла илаһә иллаллаһу вахдәһу ла шәрикә ләһ вә әшһәдү әннә Мухәммәдән абдуһу вә расулуһу салләллаһу алейһи вә сәлләм. Йә әйюһәлләзина амәнү иттакуллаһа хакка тукатиһ вә ла тәмутунна илля вә әнтум муслимун. Барча галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә хәмду сәналарыбыз һәм күркәм мактауларыбыз булсын. Барча галәмнәргә рәхмәт итеп җибәрелгән сөекле пәйгамбәребез Мухаммед Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә, аның әһле бәйтлары белән сахабаи кирамнарына һәм кыямәт көненә кадәр аларга ихсан белән һәртөрле изгелеккә ияргән бәндәләргә дә хәер, дуа, сәламнәребез, өммәтең дигән күңелләребездән туктаусыз салавати шәрифәләребез ирешсен. Шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, Аллаһдан башка илаһ юк, мәгъбуд бил хак юк, Ул Раббыбыз бар, бер, ялгыз, шәрике, тиңдәше, охшашы, мисалы юк. Һәм шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, тәхкыйк, дөреслектә, чынлыкта, Мухәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм хәзрәтләре, ул Аллаһ Раббыбызның олы бәндәсе, Расуле, пәйгамбәре икәнлегенә. Аңа янәдән Раббыбыз Аллаһның хәер дуасы һәм сәламе булсын. Аллаһ Раббул Иззә китабында боера, Иман китергән бәндәләр, Аллаһ Раббыгызга чын тәкъвалык кылу белән тәкъвалык кылыгыз һәм үлә күрмәгез, җан бирә күрмәгез, мосылман булмыйча. Дин мөбинда булган газиз кардәшләрем, бүген безнеке Сәйидул әйям, Аллаһка шөкер, атна көннәрнең хуҗасы, мөбарәк җомга көнедер. Аллаһ Раббул Иззә хәзрәтләре бу көнне бөтен өммәтебезгә мөбарәк итсен, хәер-бәрәкәт белән тутырсын. Бу көннең изгелеген, өстенлеген, нурын, рәхмәтен насыйп итсен. Иншаллаһ, бу ибадәтнең максатларына, нәтиҗәләренә, морадларына, сер-хикмәтләренә безне ирештерсен. Ике атна арасында булган Гөнаһларыбызны җиде көнлек һәм аның өстенә тагын пәйгамбәребезнең хадисе бар, өс өч көнлек гөнаһларыбызга бу ибадәтләребез, бу коллык бәндәчелегебез кәффарәт булсын. Бүген безнең Сафар аебызның унынчы көне, 1440 нчы һиҗри ел. Сезнең игътибарыгызга сөекле пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәламнең мөбарәк хадис шәрифен тәкъдим итәбез. Ул хадис шәрифнең ничек әйтергә төп максаты ибадәттә үлчәүле булуны өйрәтә. Әл-иктисаду фил ибадә. Ибадәттә үлчәүле дигән. وعن أبي جحيفة وهب بن عبد الله رضي الله عنه قال أخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان وأبي الدرداء فزار سلمان أبا الدرداء فرأى أم الدرداء متبذلة فقال ما شأنك؟ قالت أخوك أبو الدرداء ليس له حاجة في الدنيا فجاء أبو الدرداء فصنع له طعاما فقال له كل فإني صائم قال ما أنا بآكل حتى تأكل فأكل فلما كان الليل ذهب أبو الدرداء يقوم فقال له نم فنام ثم ذهب يقول ثم ذهب يقوم فقال له نم فلما كان من آخر الليل قال سلمان قم الآن فصليا جميعا فقال له سلمان إن لربك عليك حقا وإن لنفسك عليك حقا ولأهلك عليك حقا فأعطي كل ذي حق حقه فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدق سلمان رواه البخاري Абу Җухайфа Ваһб ибн Абдуллаһ исемле сахаба, радыяллаһу анһу, Аллаһ Тәгалә разый булсын анардан, шулай әйтте, Пәйгамбәр салләллаһу галәйһи вә сәлләм Сәлман белән Абу Дәрдәне кардәш, туган, кылды. Бу сәбәп белән Сәлман Абу Дәрдәне зиярәт итә иде, ягъни барып хәлләрен белгәли иде. Бер зиярәт вакытында, ягъни барып хәлен белү вакытында, Абу Дарданың хатыны Умму Дарданы, ягъни тузган, беткән зәләмә киемнәрен кигән халында күрде һәм әйтте аңа, Бу хәлең ни? Дип сорагач, Абу Дарданың хатыны, Кардәшең Абу Дарда дөнья малын һәм зәвыкларына игътибар бирми, әһәмият бирми, диде. Ул вакытта Абу Дарда өйгә килде һәм хәзерләткән ашны Сәлманга хөрмәт йөзеннән тәкъдим итте. Рәхим ит, аша, мин рузамын, дип әйтте. Сәлман шунарга каршы син ашамыйча, мин дә ашамын, дип шундый җавап кайтарды. Монарга каршы Абу Дәрда аш яулыгына утырып, ашны ашады. Ягъни төн булгач, төннең бер өлеше үткәч, Абу Дәрда тәһәҗҗүд намазын кылыр өчен хәзерләнә башлады. Сәлман аңа нәм дигән, йокла диде. Абу Дәрда йоклады, бер мөддәт, бер вакыт узганнан соң кабат, тәкрар, калкып, басып, ягъни намаз укымакчы булды, тәһәҗҗүд намазын. Сәлман аңа нәм, йокла дип аны торгызмады, ягъни калктырмады. Төннең ахыры, азагы, соңгы өлеше нә туры килгәч, соңгы өлеше килеп җиткәч, Сәлман, Кули кумил-ан, менә инде хәзер, вот сейчас, калк, аякка бас, һәм һәр икесе бергәлектә шушы тәһәҗҗүд намазын укыдылар. Соңыннан Сәлман Абу Дәрга шундый сүзләр әйтте. Синең өстен, өстеңдә Раббыңның хакы бардыр. Нәфесеңнең хакы бардыр. Аиләңнең хакы бардыр. Хак ияләренең һәрбересенә хакын бир, диде. Соңыннан Абу Дәрда пәйгамбәр салләллаһу алейһи вә сәлләмгә барып, булган узганнарны, менә шул вакыйгаларны, шул башларыннан узган хәлләрне аңлатты. Пәйгамбәр салләллаһу алейһи вә сәлләм шулай итеп әйтте, Садака Сальман, Сальман дөрес, хак сүзләрне сөйләде. Имам Бухари хәзрәтләре Саум китабында һәм Адаб китабында бу хадис шәрифне риваять итә. То есть сообщается, что Абу Джухайфа, Вахб ибн Абдуллах, да будет доволен им Аллах, сказал, в свое время Сальман и Абу Дарда побратились с друг другом благодаря пророку, саллиллаху. То есть пророк сделал их побратимами. Мәгълүм булганча, как известно, в начале 623 года по хиджре переселенцами из Мекки, мухаджирами и мусульманами, ансарами, то есть мусульманами Медины, был заключен договор Муахада, в силу которого они должны были оказывать друг другу помощь и поддержку. На уровне же отдельных лиц, как видно из содержания этого хадиса, имело место поощряющиеся пророком побратание, акты братания между мусульманами. И вот пророк, алейхиссалям, Ахан Набию, их сделал побратимами, кардаш туган япты. Кого? Абу Дарду, Сальмана, ради Аллаху анху, и Абу Дарду, да будет доволен имени Аллах. И вот Сальман, его, когда пришел навестить, зиярят это навещать, Абу Дарду увидел Умму Дарда, то есть его жену, в поношенной одежде. Он спросил ее, Накшакну, что с тобой? Она ответила, твой брат Абу Дарда не нуждается в благах этого мира. То есть, иначе не уделяет должного внимания обеспечению семьи, то есть жалко щикаят со стороны жены. Тем временем пришел Абу Дарда, который приготовил для Сальмана таам, еду аш. И сказал, поешь, но я воистину пощусь. Ему предложил, и в это же время говорит, я пощусь, мин уразату там. Сайм это человек, который соблюдает пост. Сальман сказал, я не стану есть, пока ты не поешь. И тогда он сел, то есть Абу Дарда, и поел. А когда наступила ночь, имеется в виду, часть ночи прошла, Абу Дарда встал на молитву, имеется в виду тахаджуд намаз. Сальман сказал ему, нам, спи. И он лег спать. Но через некоторое время опять встал на намаз, на молитву. Сальман сказал, нам, спи. А в конце ночи, когда уже последняя часть ночи наступила, Сальман ему сказал, куми ан, вот теперь вставай. И они вместе совершили ночной тахаджуд намаз. А потом Сальман сказал ему, поистине, то есть обращаясь к Абу Дарде, рады Аллаху анхума, поистине у Господа твой есть на тебя право, и у души твоей есть на тебя право, и у семьи твоей есть на тебя право, так отдай же каждому обладающему правом то, что по праву принадлежит ему. А потом Абу Дарда после этого случая пришел к пророку, саллаллаху алейхи, и рассказал о том, что случилось ему. Пророк, алейхиссалату вассалям, ответил, садака Сальман, Сальман сказал правду, истину. Имам Бухари приводит этот хадис в книге Саум пост и в книге Адаб, этикет. Менә бу хадисның рависына килгәндә, менә бу хадисның рависы безгә риваять итүче сахаба Абу Җухайфа Ваһб ибн Абдулла, Аллаһ Тәгалә разый булсын анардан. Сахаба кирамнар арасында яшь сахабалардан санала иде. Пәйгамбәребезнең вафатында әлдә балиглыкка ирешмәгән иде. Асхаб, сахабалар арасында сөелгән бер кеше иде. Хәзрәти Али радыяллаһу анһу анарга кыйммәт бирә иде, кадерли иде һәм үзен сөя иде һәм ышана иде. Бу сәбәп белән Ваһбул хайр, хаер, изгелек, яхшылык иясе булган Ваһб дип шулай аны аңа эндәшә иде, шундый хәлдә аны телгә ала иде. Хәзрәти Али радыяллаһу анһу Ваһбны Куфа шәһәрендә Бәйтулмал, ягъни хазинә, дәүләт хазинәсенең башлыгына тәгъйин итте. Соңыннан Куфада урнашып, бер йорт алды Абу Дәрда. Вафат булган вафаты вафаты булды 70 һиҗрәтнең 74 нче елында вафат булды. Һиҗрәтнең 74 нче елында менә шунда Куфада вафат булды. Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам хәзрәтләреннән 45 хадисны риваять итүче рави иде. Радыяллаһу анһу, Аллаһ Тәгалә разый булсын. То есть передатчик этого хадиса Абу Джухайфа Вахб ибн Абдуллах, это сподвижник пророка младшего поколения. Когда пророк, алейхиссалату вассалям, скончался, он еще не достиг совершеннолетия. Он поселился в Куфе и командовал личной гвардией Али, рады Аллаху анху. И Али, рады Аллаху анху, его назначил руководителем общественной государственной казны Байтуль-Мал. Он также известен своим аскетизмом, уверенностью, и его еще и имя известно Вахбуль Хайр, то есть Вахб, обладатель добра. Он скончался в 74 году хиджры, вот в Куфе, там он, у него дом свой был, и от него передано 45 хадисов нашего пророка. Пусть Аллах будет доволен им. Рады Аллаху ан. Әле менә шул хадисны ничек аңлаталар безнең голәма кирам? Как ученые объясняют смысл этого хадиса, то есть шарх хадисның эчтәлеге. Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам Мәккәдән Мәдинәгә һиҗрәт иткәннән соң, Мәдинәле мусульманнар, әнсарлар белән Мәккәдән килгән мусульманнар, муһаҗирлар арасында кардәшлек, туганлык игълан итте, объявил братство дигән. Мәккәдән килгән бер муһаҗир белән Мәдинәдә яшәгән бер ансарны кардәш туган кылды. Бу кардәшлек вакыйгасы менә мәгънә, мәгънә ягыннан, сер-хикмәт ягыннан әгәр дә карасак, Кешелек дөньясының тарихында үрнәге, мисалы булмаган мәдәниятнең бер зирвәсе иде, высшая точка цивилизации, то есть в человеческой цивилизации такого не было, примеров даже не было. Менә бу вакытта әнсарлардан Абу Дәрда белән асылы белән Иранны фарс булган Сәлман аль-Фариси Мәдинәгә килгән һәм мусульман булган Сәлман аль-Фарисине пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам туган кардәш итте. Менә динебезнең асылына килсәк, дин кардәшлеге кан кардәшлегеннән әһәмиятлерәк һәм өстенрәк санала. Чөнки дин кардәшлегендә бернинди мәнфәгать юк. Менә шундый гүзәл, шундый камил җәмгыятьне, то есть идеальное обществоны барлыкка китерү өчен, чтобы создать идеальное общество, һәм дә мәңге мәңгелек бәхет сәгадәткә ирешер өчен, чтобы достичь вечного счастья, бу кардәшлек нигездә булырга тиеш. Вот это братство должно быть в основе, должно быть фундаментом вот этого общества. Аллаһның ризалыгы кушкан һәм тыйганнарына бәйләнгән нәрсәләр һәрбер нәрсәдән кадерлерәк. Бу кардәшлек, туганлык менә шундый өстенлек, максатлар, шундый фазыйләтле максатлар өстендә төзелгән. Мөэминнәрнең кардәш булуларының кыйммәте Исламның китергән нигезләрнең, фазыйләтләрнең бер өлешедер. Иман кардәшлегенең кыйммәте Коръән һәм сөннәт белән исбатлана. Һәм бу кардәшлекнең хокукы ул вөҗдан вөҗданның, дөньяның һәм ахирәтнең бер нигезедер. Менә ансарлар белән муһаҗирлар арасында булган кардәшлек соңгы асырларга да дәвам итте. Ә инде сахабаи кирамнар, сахабалар, бер-бересен тәрбияләгән бер җәмгыять иде. То есть сахабы это были члены общества, которые друг друга воспитывали, бер-бересен тәрбия итәделәр. Менә диннең насихат булуын, әд-дину насыйха, то есть религия это искреннее наставление, сердечный совет, совет дигән, диннең насихат булуын, хаятларның, тормышларның һәрбер өлкәләре өлкәсендә во всех аспектах своей жизни аны хәтерли иделәр, вспоминали һәм хәтерләтә иделәр и напоминали об этом. Бер-бересенең ноксаннарын, кимчелекләрен, хаталарын иң матур сурәттә төзәтә иделәр, тәсхис, тәсхих кыла иделәр. Һәм бу сәбәп белән бер-бересе бер-бересенә шөкер итә иде, рәхмәтләрен белгезә иделәр һәм шуның өчен дә дуалар кыла иделәр. Менә хадисебез шушы сахабалар арасында булган бу хакыйкатьне безгә күрсәтә. Вот эта истина, которая имела место быть между сподвижниками пророка в их взаимоотношениях, хадис шунарга ишарәт итә, шунар чыкты. Сәлман, Расул Әкрам саллаллаху алейхи ва сәлләм үзенә кардәш кылган Абу Дәрданың хатынын Умму Дәрданы бик иске тузга, тузган зәләмә киемнәр эчендә күрү сәбәпле бу ни өчен дип үзенә шушы сорауны бирү вазифа итеп санады. Он считал долгом спросить, почему она в таком состоянии. Чөнки кардәшләр бер-бересенең һәр хәлләреннән җаваплы, мәсьүл, потому что ответственны за, за, все, за каждое состояние своего брата. Менә билгеле, Сәлман бу күрүеннән рәхәтсез иде. Ягъни ислам әлбәттә яхшы күрми менә люксовую жизнь. Шулай тузып, зәләмә хәлендә йөрүне дә кабул итми. Менә фарз булган Рамазан рузасыннан тыш, кайбер көннәрдә нәфил руза тоту пәйгамбәребезнең васият иткән бер хәрәкәтләреннән санала. Фәкать менә монда чиктән тыш узу, ифрат дәрәҗәдә узу ны хуш күрми динебез. Менә биредә Абу Дарданың Абу Дарданың Сәлманны ялгыз башына аш белән калдыруы да шушы динебезнең үлчәүләренә туры килми дип күрсәтелә. Нәтиҗәдә аның да килеп авыз ачуы булды. Чөнки кунак килде, бу да килеп авызын ачты. Һәм дә шулай итеп нәфел руза Тоткан мөселманнар, әгәр дә өенә бер кунак килде, шул сәбәпле авыз ачуы, ягъни рузавын, рузасын туктатуы дөрес дип өйрәнәбез бу хадиста. Менә бер зарурәт юктыр монда, ләкин әгәр дә тоткан нәфел рузасын шул сәбәп белән кеше боза икән, аны каза кылырга өстендә ваҗиб. Ягъни ибадәт максаты белән бөтен төнне йокысыз үткәрү пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәламнең аңлатуы буенча дөрес түгел. Сәлман өендә калган кардәшенең өендә, Абу Дарданың өендә калды. Ягъни кунак итеп калды, ягъни юк, ягъни кунак итеп урнашты һәм күрде, качан Абу Дарда еш кына ибадәткә тели иде калкарга. Анарга рөхсәт бирмәде. Монардан без нәрсә аңлыйбыз? Сәлманның бу яктан пәйгамбәребезнең васыятьләрен яхшы аңлый иде. Һәм дә шулай итеп, качан инде вакыты итте, үзе дә басты, Абу Дарданы да бастырды һәм бергә ибадәт кылдылар. Менә бөтен бу узганнарны бу вакыйгадан соң Сәлман Абу Дардага ихтимал буларак Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәламнән бу аны өйрәнде дә шулай шундый васыять итте. Һә, моның кешенең, ягъни аның васыятьләрендә без нәрсә аңлыйбыз? Кешенең өстендә Раббысының, нәфесенең һәм аиләләр, аиләсенең хакы бардыр. Ягъни кеше зөһд һәм тәкъвага, тәкъвалыкка ирешү максаты белән ибадәт һәм Таатларга үлчәүле карарга тиешле. Чөнки Хаятыбызда тагын бер өстебездә булган вазифалар бар. Аларны юкка чыгармаска кирәк. Абу Дарда Салфа Сальман белән арасында үткән бу маҗараны, бу вакыйганы пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәламгә белгезде, хәбәр итте. Һәм пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам Сәлман дөрес итеп дип җавап кайтарды. Сәлман хаклы дип җавап кайтарды. Хәтта башка бер хадиста, башка риваятларда пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам Абу Дардага, аның асыл исеме, Абу Дарданың исеме иде Увай, Уваймир, шулай әйтте. Уваймир, Сәлман сиңа карата фәкыйһрактыр, ягъни динне яхшырак аңлый дип. Менә болай, шулай иттереп, дин эшләрендә фәкыйһ, ягъни аңлаешлы, аң, аң иясе, динне яхшырак аңлаучы алимнарга игътибар итергә кирәк, шул, шул хадис шәриф безгә шуны, шуны, шуны аңлата һәм шунарга ишарәт итә. Менә бу хадиста нинди дәресләр без алабыз? Нәрсә аңлыйбыз? Иң беренче, Аллаһ юлында, фи сәбилилләһ, Аллаһ ризалыгы өчен, лилләһи тәгалә, бер-береңне кардәш итеп тоту дөрес, җаиз. Дин кардәшлеге, ягъни дин кардәшлеге булган мусульманнарның бер-бересен зиярәт итешү, бер-бересенең хәлләрен белү, хәтта кунак булу, хәтта йортларында куну да дөрес санала. Һәм дә ихтыяҗ хәлләрендә, ягъни ихтыяҗ булса, хатынның ире, ягъни чит чит кеше ир белән сөйләшергә рөхсәт итәргә хакы бар. Мусульман, мусульманга нәсихат бирүнең, өйрәтүнең хәбәрсез икән, анарга аңлату ул кардәшлек вазифасы. Һәм тәһәҗҗүд намазының төннең соң төннең соң өлешендә кылынса, ул тагын да фазыйләтлерәк санала. Һәм дә Хатынның үз ире өчен бизәнүе, зиннәтләнүе дә дөрес. Һәм дә ире өстенә төшкән вазифа башта хатынның, ягъни кирәк өенең кирәк яракларын тәэмин итү. Ягъни ягъни шулай ук әгәр дә кеше бизеп, салкынаеп Ибадәт кылса, дөрес саналмый. Ягъни ибадәт кешене биздермәскә тиеш. Хузу минәл амали ма тутикун. Пәйгамбәребез әйтә, көчегездән килгән гамәлләрне эшләгез. Ягъни кеше әгәр дә шул кадәр нәфелләрне әгәр дә күп кылса, хәтта ваҗибларны үтәми башласа, һәм дә бу ибадәтнең ләззәтен бетерсә, анардан бизсә, анардан суынса, бу әлбәттә бу ибадәтләрдән аны тыярга кирәк. Бу нәфел ибадәтләрдән, димәк, анардан тыю дөрес санала. Һәм дә көче җитмәгән таат ибадәтне үзеңә йөкләү динебез ягыннан хуш күрелми. Һәм нәфел рузасы, ягъни һәр шариат та рөхсәт ителгән сәбәп белән ачу дөрес санала. Һәм бу алимларның карашлары безнең мәзһәб буенча, әгәр дә кеше нәфел рузасын бозса, хәтта аны каза кылырга тиешле. Башка мәзһәбләрдә, мәсәлән, каза кылу юк, ләкин безнең мәзһәбтә кеше әгәр нәфел рузасын боза икән, аны каза кыла. Менә, азиз кардәшләрем, бу хадис шәриф безгә бу хакыйкатьне аңлатты, шундый ачыкламалар бирде тормышыбызга, шундый дәресләр безгә тәкъдим итте Аллаһ Тәгалә, бу дәресләрдән безгә файдаланырга һәм шул Пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәламнең сахабаларының усулларыннан, нәсыйхәтләреннән файдаланырга насыйп итсен һәм аларның да руханиятләреннән Раббыбыз безне өлешле кылсын. Ва акулю каули һаза ва астагфируллаһ.